кичкенәдән теге җитәкче булырга омтылган карьерист кеше булмасам да, шушы иҗат, менә шушы рухи азык җитмәү, шушы эшкә мине алып килеп батырды дип әйтсәң, дөрес булмас инде, чумдырды, рәхәтләнеп, хәзер инде бергәләп коллегаларым белән менә эшлибез, Аллага шөкер. Үзегез ул турыда уйлаган идегезме? Чөнки бу радио бит беренче тапкыр ачылу турында әллә кайчаннан 2008 елда хәбәр булган иде. 11 елда. Ул вакытта сезнең уегызда бар идеме монда эшләргә мөмкинме дип сорау куйган идегезме үзегезгә? Һәм инде ничек килеп чыкты, кинәт эшли башлау. Чөнки сез инде популяр радиода эшли идегез. Популяр радиода эшли идегез. 13 ел эшләдем. 13 ел эшләдегез. Һәм сезгә ниндер әле билгесез җиргә килеп керү, ул ничектер сәер күренеш кебек. Бик дөрес башладың син сорауны, чөнки 2008 елда бу радио бит инде ачылып эшләп каралган. Без хәзер беренче башлап җиң сызганып эшләгән кешеләр булып күренсәк тә, ләкин безгә кадәр дә бу эшне инде эшләп караган кешеләр булган. Шул менә 2008 елда бу тәкъдимне миңа инде ясаганнар иде. Музыкаль редактор булып, әлегә яңа ачыла торган радиостанциягә килергә дип. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең бер үзенең яклавы булгандыр инде. Алдагы эшемдәге җитәкчеләр минем музыкаль мөхәррирдән мине баш мөхәрриргә күтәреп куйдылар. Акчаларымны да арттырдылар. Эшем дә күбәйде. Шуңа күрә инде мин китми калдым ул вакытта. Һәм бу хәерлегә дә булган, күрәсез. Хәзергесе инде бу тәкъдимне мин ярты ел уйладым. Ул адәм баласына яше арткан саен бераз гына уй керә башлый икән башына. Теге робот кебек нишләп утырам соң әле мин дигән, ниндидер рухи азык җитми башлый. Монда хәтта матди якны да бөтенләй уйламыйсың дисәң дә була. Чөнки инде безнең Аллага шөкер алдагы эштә хуҗаларга мин рәхмәттән башка бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Бик үк ышанычлы да булмаган, ләкин инде күңелгә якын эшкә күчтем инде мин. Мин генә түгел, безнең белән минем кара каршы утырып эшли торган коллегам Ләйлә Ялалова да нәкъ шулай ук 13 ел буе Мөслим телерадио компаниясендә эшләгәннән соң, шулай ук инде тамыр җибәргән, җайлап утыра торган кәнәфиләрен ташлап, тамырларын өзеп, монда килде. Без икебез дә бер төрлерәк. Шуңа күрә фикерләр дә туры килә, Аллага шөкер. Ләкин бер дә үкенмибез. Халыкка кирәкле әйбер эшләгәнгә ышаныч зур инде. Иҗат кешеләре бәлки кемгәдер читтән сәер булып тоелабыздыр инде, әйме? Ләкин рухи азык дигән әйбер бик мөһим. Һәм ретро җырлар сезгә якын иде инде. Юк, попсаны популярлаштыручы радиода эшләгәндә дә. Беләсезме, менә анда элек эшләгән коллегаларым, алар инде миңа бик якын, шуңа күрә мин теге яшерен батырын түгел. Алар менә әгәр дә сез алардан барып интервью аласыз икән, сорыйсыз икән, алар әйтәчәкләр Ризалә ретро җыр сәхифәсен әзерләгәндә ничек тыңлаганын ретро җырларны. Икеләнеп йөрдем инде мин ярты ел. Монда килеп тыңлыйм ретро җырларны, үзебезгә кайтам да анда музыкаль мөхәррир булгач бит наушникта тыңлыйм үзебезнекен. Башта иң беренче фикер шундыйрак булды инде. Мин әйтәм, ничек тыңлармын икән бу иске җырларны? Кайсы кыштыр-пыштыр килә, безнең бит интегендә качество дип, динамика дип куелган таләпләр бар. Шуңа иренгән теге шалт-шылтка бер-ике атна йөргәннән соң мин киресенчә радиога кайтам үземнең эшкә. Бер нәрсә ишетмим, кидә ишетмим, сүз дә ишетмим. Әйтәм, дөрес як үзенә тарта башлады мин. Якынча ничә кеше тыңлый хәзер? 500 бар инде. 500 бар. Ул Казан һәм Казан тирәсендәге районнар, авыллар тыңлый. Менә әле аның теге без тикшереп аерым, әле бит 2 ай гына эшлибез без. Тикшереп карап бетерелмәгән, ләкин 500 меңе төгәл бар дип әйтәсем килә. Чөнки ниләре, отзывлар буенча инде кешеләрнең шалтыратулары, әйтүләре буенча, хәтта безнең теге махсус билгеләп йөри торган кешеләребез юк, үзләре радио тыңлаучылар шалтыраталар. Менә фәләнчә километрга Чистайга барып җитәбез инде, әле һаман сезне тыңлыйбыз диләр. Камытамагына барып җитәбез, Арчага барып җитәбез дип, менә шулай районнарның үзләре шалтыратып әйтәләр. 100 чакрым ераклыкта тота инде. Тота. Узгач әзрәк сорау туган. Анда теге тау асларына төшкәндә өзелеп була, тау башында тагын да, ләкин әле бу башлангыч чорда гына. Инде теге алга китеп әллә нәрсәләр мактанып утырып булмый, ләкин өметләр зур. Шул ук вакытта сорау туа инде. Бу милләт өчен ачылган радионы соң милли җанлы эшмәкәрләр ачкан дип тә әйтәләр инде, дөрестөрмәнсез сез әйтерсез. Һәм акча эшләргә ачылган радио инде коммерция максатынданмы? Иң беренче чиратта монда әлегә баягы менә безнең теге оештыручылар, җитәкчеләр дә инде үзебездә ничектер яшьләр дә безнең бер кырма, әйме? Теге шул 40 белән 45 арасында инде.
һәм уйлар да бер төрлерәк. Әйтәм бит, кайбер безгә иң беренче әле радио эшли башлаганчы без бит инде монда әзерлек эшләр алып бардык, яздырырга килгәндә теге тәҗрибәле телевидениедә, радиода тәҗрибәсе булган кешеләр бездә үзләренең тавышларын яздырдылар. Шунда безнең теге читтән караганда күрәмсең инде бик сәер күренештер, шул кадәр янып киеп һәрбер эшне башлаганда була торган нәрсә инде бу билгеле. Безгә әйтеп тә киткәләделәр, ни дип, халык сезнең эшләгәнегезне белми, ул азапланмагыз да дип тә. Ләкин әле менә бу әйбергә ышанасы килми. Җитәкчеләрнең дә, безнең дә. Чөнки менә әгәр дә сез безнең генеральный директорның, җитәкчебезнең бөтен 40 эшен 40 якка ташлап, автоответчиктан, радио тыңлаучылардан килгән сүзләрне тыңлап утырганын күрсәгез, аның күзен күрсәгез, моны инде миңа бер нәрсә дә сөйләп торасы да булмый. Чөнки монда иң беренче чиратта менә шул халыкка файдалы балаларны, безнең бит әле теге бүгенге көн халыгы гына түгел, безне балалар да тыңлый. Бездә дә балалар да Тәртип ФМны тыңлыйлар. Телиләрме, алар моны теләмиләрме, әтиәни нәрсә тыңлый, бала барбыр шуны ишетә, шуны тыңлый, шуны сеңдерә. Шуңа күрә бу тәрбия чарасы да иң беренче чиратта. Икенчедән теге кеше инде әйтә бит, менә без сезне тыңлыйдыр, рекламагыз башланды, хәзер инде сездә бүтәннәр нигә керәсез дип шундый сүзләр бар инде. Ул бит ничек дип әйтим инде. Ашар өчен яшәмәсәң дә, яшәр өчен булса да ашарга кирәк. Барбыр бу базар мөнәсәбәтләре кайнап торган заманда без барбыр инде рекламасыз гына яши алмыйбыз. Бөтен татар җыр моңына битараф булмаган, үзенең тамырларына битараф булмаган кешеләр, хәлле кешеләр дип әйтим инде, безне тыңлаучылар. Чөнки безнең 30+ дип алсаң була инде, иң аягында басып тора торган, эшли торган шундый кешеләр тыңлыйлар безне. Мин аны теге чыгып теләнеп утыра икән дип әйтмәсеннәр, андый мәгънәдән түгел. Әгәр дә алар менә шушы безнең эшкә теләктәшлек белдерәселәре килсә, без рәхәтләнеп эшлибез инде. 24 сәгать буе татарча сөйләүче, татарча җырлаучы радио булды инде, бит. Ашылды бу сөйли. Һәм монда менә темалар нинди? Милли дини радиомы, әллә милли җәмгыяви радиомы? Ничегрәк аны күз алырга? Милли дини дип инде монда без теге бер генә нәрсәне тотып алып эшләргә җыенмыйбыз, бөтен әйберне бергә. Чөнки диндә бит ул, менә әгәр дә сез бездә бара торган, тузмый торган бүләк тапшыруын тыңласагыз, берәрсеңнән булса да, анда диннең дә нигезендә тәрбия, әдәп, әхлак ята, барбыр. Әгәр дә ул көненә 15 мәртәбә намаз укыса да, кеше үзе тәрбиясез, тәртипсез була икән, бу инде дөрес булмый. Шуңа күрә иң беренче чиратта безнең барбыр әдәп, әхлак, тәрбия һәм менә шушы үткәннәрне онытмау. Тапшырулар безнең бит язмада. Без аны яздырабыз, кеше килә яздыра, без эшлибез. Менә тел дигән дәрья бар дигән тапшыру бара. Ул аннан соң икенчесен тузмый торган бүләк Сәйдә Аппакова белән бу дин, әдәп, әхлак, тәрбия. Аннан соң безнең Гөлнара Пазинатуллина безгә менә бик зур рәхмәтле. Ул менә беләсезме нәрсә? Ул теге кемдер әйтә инде, авырган кешене чакырып, кеше үзенә рейтинг ясый, кеше җыя дибеме? Монда максат бөтенләй башка. Бу бик теге көтелмәгән нидән килеп чыккан нәрсә булды. Уфтанган кешеләр күп, тегесе җитми, монсы җитми диләр. Менә карарга да теге үрнәк. Әле ул безнең офис гимнастикасы да яздыра. Театр тапшыруында алып бара. Менә хәзер классик музыка буенча менә дигән тапшыру әзерләп ята. Аның чытыр чапканын күреп, тормышка ничек итеп ябышып, ничек итеп яшәгәнен менә бүтәннәргә дә үрнәк булсын идеясем килә. Тапшыру гына түгел, үзе дә шул максаттан эшләнгән әйбер. Аннан соң менә Ләбиб абый Лерон. Менә аның 40 эше 40 якка ташлый да йөгереп килә безнең мирас тапшыруын яздырырга. Акча да сорамыйлар алар. Ул бит инде менә акча биреп кенә эшләтә торган әйбер түгел бу. Алар җаны, тәне белән менә үзендә булган әйберне кешегә җиткерү өчен йөргән кешеләр барысы да. Кунакларында үзе таба. Менә бу җыр материалы күпме соң? 1 ел, 2 ел эчендә әйләндереп бетерә торганмы? Әллә инде 5-10 ел булган? Бик зур. Әле аның бездә булганы, менә безгә кадәр монда тупланган материал, инде мин теге соннар белән әйтмим, бик күп. Әле аның табылмаганы, пластинкалардан күчереләсе әйберләр. Әле ул архив анда казансаң, анда әле 10 ел түгел, 20 елыңда үтәр. Ләкин аны бит инде теге барыбер бердә кабатламыйча гына биреп барып булмый. Менә яхшы сорау булды әле бу. Шушы 2 ай эшләү эчендә безнең инде менә Казан Сабан туена чыктык бит инде менә мондый төбәтәйләр эләштек инде без. Менә шундый Тәртип ФМ дигән. Ул менә булай каратып кисәң калфак була инде кызларга, булайга кисәң төбәтәй була. Без Сабан туй мәйданын күрмәдек инде, күргән насыйп булмады дип әйтеп булмый. Без ишек төбендә кешеләрне менә чын татар милли бәйрәменә кертеп, башларына төбәтәй калфаклар киертеп, үзебезгә рекламада инде менә шундый милли нәрсә үткәрдек. Җыр, менә шунда кешеләр әйтәләр безгә.
Теге тыңлыйсыңмы тәртип ФМ? Без уйламадык инде, без үзебез белән таныштырырга чыгабыз дип әйтәбез бит инде. Кеше, оказывается, тыңлый икән инде. Һәм әйтүчләр бар шунда. Сез һаман бер җырны әйләндереп утырасыз диләр. Бу әле безнең монда 30 түгел, шул 15% да юктыр җырның. Бу безнең әле кешене ияләндерү. Җыр җитә, Аллага шөкер. Безнең бит инде масса күләм мәгълүмат чарасы, ул телиме, теләмиме, боза да ала, тәрбияли дә ала. Без үзебездә сизмичә бик күп нәрсәне эшлибез. Шуңа күрә бу тәртип тәрбиягә китерә торган тәртип. Исеме җисеменә туры килсен иде диясем килә.